Кура җиләкле җәйләргә тагы да ямь өстәп, 45 ел элек якты дөньяга Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында яшәп килүче Абдыряевлар гаиләсе Шәүкәт Зарифулла улы һәм Камилә Касым кызының беренче тәүге шәшкәләре аваз сала. Аңа Лилия дип шәшкә исеме бирәләр. Бүген күркәм юбилеен каршы алган мәлдә аны чын күңелдән әнисе котлап Сызрань шәһәренә җылы теләкләрен юллый. Güzel кызымның ошбу дөньяга тууын олы бәйрәм итеп көттек. Әтисе дә, мин дә нык бәхет һәм сөенеч татыдык ул чак. Йөрәкләребезне тынычлата алырлык балабыз тугач, арабызда булган хисләребез икеләтә артты. Авыл мәктәбен тәмамлап, кызыбыз Ульяновск шәһәренең педагогия училищесында һөнәри белем алды. Анда да авыл мәктәбендәгечә яраткан укучыларның берсенә әйләнде. Төрле якка да сәләтле булган кызыбыз гомердә йөзебезгә кызыллык китермәде. Шуңа да кулына дипломын алгач, хезмәт юлын Яңа Терешка авылы балалар бакчасында тәрбияче буларак башлап җибәрде. Кыз балалар бик тиз үсәләр. Айрыша аларның кышлар сыман оядан ышып, өйдән чыгып китүләре дә йөрәкне телгәли. Әмма бу шул ук вакытта шатлыклы мизгелдә. Аны без 2001 елда татыдык. Кызыбыз Югары Терешка авылы егете, киявебез Ринат Рафик улын очратып, матур гаиләләрен кырдылар. Яшь пар буларак Сызрань шәһәренә дә күчеп киттеләр. Анда да алар сын атмады. Балабыз яратылган хатын, сөекле килен һәм дә инде 2 татлы кызы өчен ыллы хәрефтән әнигә әйләнде. Шул ук вакытта үзенең һөнәрен дә ташламады. Әле дә балалар бакчасында эшләп, бар җанын хезмәткә багышлый. Балалар ярату сәбәпле үз эшенең олы белгече булды. Аны тәрбияләгән балалары гына түгел, ата-аналар да, хезмәттәшләре дә яратып хөрмәт итәләр. Ә инде күп еллар буена куйган намуслы эше өчен ничә тапкыр почет грамоталары һәм рәхмәт хатларына да лаек булды ул. Балалары да алма алмагачтан ерак төшми дигәндәй үзләрен кабатлап үсеп киләләр. Лиана инде укуын тәмамлап сәнгать мәктәбендә хезмәт куя. Мәрьямнары 7нче сыйныф укучысы. Баламның матур тормышына, күркәм хылкына, гүзәл яшәешенә сыкланып, әтисе белән минем биргән тәрбиям бушка узмаганын аңлыйм. Балабыз мәрхәмәтле кызыбыз, игътибарлы кардәш тә энесе өчен. Алтын алмам, күз нурым, чын күңелдән сине шушы матур юбилеең белән котлыймын. Алда да, исәнлектә, саулыкта, балалар бәхетенә күмелеп яшә. Алдыңа куйган бар максатларыңа да иреш. Гомере буе парлы канат как. Рәхмәт сезгә. Әтиегез якты дөньяны ташлап киткәч, мине авыр чагымда ялгыз итмичә гел дә хәл белеп йөргәнегез өчен. Барысы өчен дә рәхмәт сезгә, кызым. Юбилеең тагы да күбрәк шатлык, сөенеч, алга карата өметләр алып килсен. Мин сине бик яратам, балам. Һәм гомердә аналар дугасыннан ташламам дип теләк телим. Кызым минем, гүзәл шәшкән, сиңа юбилей килде. Лилиям дә гөлләрдән тик бүген таҗларын киде. 45 ул күп түгел бит, гомернең гүзәл чагы. Кадими яшисе бар шуның кадәр уктагы. Әниеңнең теләкләре ихлас йөрәк түреннән, бәхетле булып яшәсин, татлы алмам бүгеннән. Ире булсын гел янәшә, кызларың дәшсен сөеп, язмасын ул яшәүләре балам бер кайчан киеп. Котлыйм сине күз нуркаем, бәйрәм мубарәк булсын, күңел түрең таңнан бүген сөенеч белән тулсын. Кадерле Лилия Шәүкәтовна, матур юбилеегыз мубарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кояш чыккан, сәер итеп бүген, күзен кысып, серле елмаеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул байып. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул байып. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән,
туган күнең белән, туган күнең белән. Туган gününüz bilen sizden. Hem sizden hem barınızla da bileti gelir. Кояш кебек елмаясың бүген, нур сибелә якын тирәңнән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый усал җилләрдән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый усал җилләрдән. Туган күнең белән, туган күнең белән, туган күнең белән. Туган күнең белән, туган күнең белән, туган күнең белән. İsenimin bulur. Birden bulur, sağ selamet bulur en mühimi. Yıllar üstelde deyip barışılmasın, hayırları belən üstelsin. Yaxşı xatireler kalsın barı, ötkenlerden kalsın həsreti. Yaxşı xatireler kalsın barı, ötkenlerde kalsın həsreti. Tuğan günün belən, tuğan günün belən, tuğan günün belən. Tuğan günün belən, tuğan günün belən, tuğan günün belən. Kızganışqa tuğan günler yılğa bergene. Kızganışqa tuğan günler yılğa bergene. Tuğan günün belən, tuğan günün belən, tuğan günün belən. Tuğan günün belən, tuğan günün belən, tuğan günün belən.